исәнмесез? Бездәге бүген кунакта Латвия татарларының Идел җәмгыяте җитәкчесе Ринат Ахунов. Ринат әфәнде, бездә яңгыр ява да ява, сездә ничектер? Безнең татарлар ничек икән? Чыланмый микән дигән фикер туа. Һәм һәр вакыт без уйлыйбыз, татар яшәгән төбәктә һава торышы ничек? Сездә хәлләр ничек? Һава торышы бездә яңгырлы. Мин уйлыйм, безнең яңгырлар сезгә килеп җитте. Җәй көне вакытта, бу вакытта. Гольфстримманда Атлантикадагы һава торышы безгә килеп җитә. Инде вакыт инде кояшлы климат җибәрсәгез дә яхшы булыр иде. Безнең якларда кышы да булмый, җәй дә булмый. Гольфстрим бездән ераграк. Менә без һәр вакыт Казанга кыш көне киләбез, күрәбез Казанда кыш, җәй көне киләбез Казанда җәй. Быелгы вакытта безгә җәй килеп җитте сезгә. Татарлар ничек яшәп ята хәзер Латвиядә? Бу көннәрдә быел җәй. Безнең татар оешмасына былтыр 28 ноябрьдә 30 ел тулды. Быел без 31 елны үткәрәбез безнең оешмабызның. Хәзерге вакытта без уйлыйбыз, без шундый яшь организация түгел, безнең тарихыбыз бар. Ел сайын төрле чаралар, төрле мероприятиялар үткәрергә туры килә. Шәхесләр, кемнәр сезнең менә Идел җәмгыятенә йөрүчеләр арасында иң кызыклы шәхесләр? Иң кызыклы кешеләр бездә безнең әбиләр, бабайлар. Хәзерге вакытта бездә 14 февральдә безнең Зәйтүнә Паганиеваның үткәрдек без 102 еллык юбилеен. Менә бу апа Латвиядә яшиме? Бер гасыр буе? Юк, ул Латвиягә эләккән 43 елны немецкий депортация буенча, ул үзенең тамырлары Татарстаннан, аннан соң коллективизация башлангач, аларны раскулачу итеп, алар эләккәннәр Ленинградның өлкәсенә, аннан яшәгәннәр анда, сугыш башлангач. Күпме нужа күргән, Ләкин Латвиядәге тормыш, аның кәефе начар түгелдер. Шул гомер буе начар кәеф белән, начар тормыш белән алай яшәп булды. Без аның турында видеорепортажны ясаган идек. И сорау булды, без анардан сорадык. Иң синең истәлектә калган яхшы вакытың. Ул әйтте, юк, минем истәлеккә вакытым менә 37 елдан сугыш башланганча кадәр, аның иң шундый вакыты. Латвиядә яшәк. Латвиядә да ул яшәгән, гаилә корган, балаларның үстергән. Барман ди ветераннар. Тагын бер апа безнең Гайша апа бар, аңа 25 декабрьдә 100 яшь тула. Ул үзе Пинза өлкәсеннән. Ул да сугыштан соң эләккән, сугыш беткәч. Менә яшьләр, бала чагалар, анда сезнең минем белүемчә Якшәмбе мәктәбе татарча юк, дәүләт мәктәбе юк, сез үзегез дә артык күп түгел. Ничек соң яшьләрне сез җәлеп итәсез татар тормышына яки татар теленә? Кыендыр бит. Дөрес, бик кыен. Сабантуйлар булып тора әлбәттә, быел бардыгызмы? Быел без Сабантуйны үзебезнең Латвия шәһәрендә үткәрмәдек. Без тырыштык барырга Авропа Сабантуена, койсы узды Таллин шәһәрендә. Бу булды 4нче Авропа Сабантуе. Безнең оешма катнашты бөтен 4 Сабантуйларына. Беренче Сабантуебыз 14нче елда булды Рига шәһәрендә. Менә хәзерге аны сез оештырдыгызмы? Без оештырдык бергәләшеп, бөтен татар башкорт диаспорасы җыелып, Әлмәт район муниципаль образованиесенең ярдәме белән бик бу Сабантуй узды. Һәм Татарстаннан быел да татар конгрессында зур кешеләр барды бит инде анда. Быел да Дөнья татар конгрессының рәисе Ринат Закиров булды. Сабантуйның күбесенчә үзенең көчен кертте Әлмәт районының башлыгы һәм Татнефть. Ничек анда Фәймә ханым? Безнең Фәймә ханым, ул безнең белән килгән Бөтен дөнья татар конгрессына хәзерге вакытта ул үзенең ире белән алып бара үзенең гаиләнең хуҗалыгын Арендола дигән муйҗаның предпоместьесын. Бу бик тарихлы урын. 15 елның 1
Бүтін дүния сугышында болғанда Николай Гумилев теге вакытта прапорщик гусарского полка, ул анда ел ярым хезмәт иткән, шигырьләрне язган. Хәзерге вакытта анда шундый теге тоштыра, менә монда булган Гумилев, менә ел сайын анда үткәрәләр поэты Серебряного века дигән һәм музыкальный экспозициялар. Кызыклы шәхес, кызыклы апа, ханым инде, һәм кызыклы шәхесләр турында кызыклы проектлар. Хәзерге заманда шундый кирәк бит, кызыклы проектлар, билгеле кешеләр белән бәйле бер булса, Гумилев бит татарларны яклаган. Менә үзе безнең вот Фәймә ханым турлы, аның быел юбилее була, 60 яшь тулган. Ул үзе Красноярский крайдан үзе. И менә безгә ул ярдәм итә безнең оешмага төрле проектларны язарга. Ул бит үзенең поместьесын, ул бит европейский проектларга катнашып, шул хәтлек финанс табып реставрировать итеп, аны бит ул ничек бик матур хәлгә китергән. И менә ул безнең оешманы ул үзе курировать итә, проектларның ничек без дөрес язабызмы, дөрес түгелме, аннан соң без вот тырышабыз язарга проектларны. Менә вот без үз вакытында менә проект буенча чыгардык китабыбызны. Бу китап багышланган безнең бөек шагыйрыбызларыбызга, Габдулла Тукай белән һәм Муса Җалилгә. Монда катнашты Латвиянең мәдәният министрлыгы һәм Европа татар альянсы. Һәм бу Тукай белән Җәлил шигырьләре ике телдә, латыш телендә дә биргәннәр. Монда бер-ике шигырьне латыш теленә күчерелгән монда бар. Бу китапта төрле илдән, менә Швециядән, Латвиядән, Эстониядән язылган шигырьләр безнең Габдулла Тукай белән һәм Муса Җалилгә. Бу шундый тематический китап. Рәхмәт. Андый бик матур күчтәнәч бу. Өлкән буын ярата, белә Тукайны да, Җәлилне дә. Менә үзегезнең балачага белән ничексез, милли мөхитне ничек булдырасыз? Мәктәп була алмый бит инде. Урыс балалары турында язалар, без ишетәбез, анда борчылалар икән урыс телен укыту юк икән дип. Ә сез татар теленә ничек өйрәтәсез? Мәктәптә булмаганда. Бездә вот Кемәле сезнең кызыгыз бит? Минем кызым Азалия. Но без татар гаиләсе, мин үзем татар, минем хатыным Ләйсан татар. Безгә чак кына җиңелрәк бу эшне алып барырга. Безнең гаиләдә татар теле белән без сөйләшәбез. Балачага кирәк балага. Балачага кирәк. Но менә ярдәмгә килә хәзерге вакытта төрле медиа средстволар. Менә ТНВ каналларын куйсагыз яңа гасырны. Балачага бит балачага тапшыру кирәк. Шаян ТВ карыйсызмы? Шаян ТВны интернет аша табырга тырышабыз. Хәзерге вакытта әле интернетта мин әле сателлитный списокта әле күргән юк. Но менә татар телен интернеттан табып була. Менә интернетның үзеннән дә табып була. Һәм спутниковый терлинкәдән дә. Әгәр дә телевизорга Шаян ТВ чыкса, төрле видео язмалар, һәм үзегез ара сөйләшү, һәм ничек тә бер 5-6 бала бергә җыеп уйнауда булса инде, андый балалар сабантуй кебегрәк, яшрак булса әйбәтрәк булыр иде. Балачага ул чынында иптәшләр инде телдә сөйләшсә, нәрсә турында сөйләшсә, кайтып шуны уйный инде. Сезгә дә Азалияны өйрәтергә насип булсын, яхшы итеп. Менә вот тырышабыз 2 елга бер кайтырга Татарстанга һәм Башкортстанга. Аны ничектер, урысча әйтмәшләр, погружение в языковую среду. Мин бит шулай үз вакытында татар телен өйрәнеп калдым. Син үзең бит Латвиядә туган. Мин Латвиядә туган кеше, ел сайын мине бер айга мине ел сайын алып кайттылар авылга. Әби бабайга. Азалияны алып кайттыгызмы? Без алып кайттык авылга, хәзерге вакытта анда урысча сөйләшәләр. Урысча сөйләшәләр бөтен җирдә. Менә алга инде кая барсак та бер үк проблемалар. Латвиядә дә, Казанда да, авылда да хәзер туган телне белергә, мәктәпне укырга, мәктәпне булдырырга, булдырмаган вакытта иптәшләрне булдырырга, менә шушы мәгълүмат чараларын, интернетны, телевидение кулланырга, радио тыңларга теләгәндә булыр иде дә, насип булсын безгә.
Сәлем әйтегез, әйдәгез, моны уртак теләк бит. Безне шушы проблема берләштерә хәзер. Балалар белән сөйләшергә, үзебезнең телебездә, аларга милли мөхитне бирергә һәм яшәтергә. Мөмкин булачакмы сездә андый тырышканда? Без тырышабыз бу эшне алып барырга. Без бит татар оешмасы, безнең бит шундый иң зур эш, безнең ничек безнең көчебез бар сакларга үзебезнең татарлыгыбызны. Безгә бит калырга ничектер кирәк, үзебездән соң да калдырырга кирәк татар халыкны. Һәм Латвиядә да татар теле яңгырасын, татар җырын яңгырасын. Шулай насыйп булсын. Бездә кунакта булды Латвиядәге татар оешмасы Иделнең җитәкчесе Ринат Ахунов.